филармониясендә узган. Филармония коллективы исеменнән Георгий Егушевны котлый. Габдулла Тукай исемендәге Татарстан дәүләт филармониясенең сәнгать җитәкчесе, Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Айдар Фәйзрахманов. Кадерле дуслар, без Фадыйл Назарович Нуруллин белән, филармония директоры белән беренче бүлектә сөйләшеп утырдык. Ул миннән сорашып утырды Георгий абый турында. Ул абый ди, миңа энекәш ул. Чөнки ул консерваториядә миннән бер елга соңрак укыды. Консерваториядә укыганда аңа бик күп кызлар кызыгып йөриләр иде. Чөнки тавышы матур, үзе түгәрәк. Әйе. Аның өстенә бик матур итеп шигырьләр яза. Мин әйтәсем килә, менә шушындый матур тавыш ул бары тик күңеле саф, күңеле чиста, мөлаем һәм менә шушындый түгәрәк кешедән генә чыга. Алкышлыйлар аны. Безнең татар халкында мондый кешеләр икәү иде. Аның берсе, ул менә инде легендар җырчы. Татар опера һәм балет театрында беренче елыннан эшләп, татар операсына нигез салучыларның берсе Фәхри Насретдинов дигән шушындый җырчыбыз бар иде. Аны да без карыйбыз, менә Георгий Егушев чын мәгънәсендә шушы традицияне дәвам итүче. Чөнки татар халкында башка мондый матур тавышлы, мин аны чын күңелемнән әйтәм, русларда ул безнең Козловский белән Левишевта гына бар, Собиновта бар менә шушындый тавыш. Георгий, мин әле бер әйбергә шаккатам. Менә мин инде җырлый-җырлый пенсиягә чыктым. Син әле шушы иҗат юлына бик озак матур итеп килдең. Беренче мәртәбә син менә шушы мәртәбәле сәхнәдән шул кадәр матур итеп синең тамашачың бик күп икән. Синең җырларың шул кадәр матур, мин аның матурлыгын элек-электән белә идем, чөнки кадимнар дөрес сөйли, безнең лекторий бүлегендә ничек анда? Мин аңа гел җавап бирәм. Анда Георгий эшләгәндә бар вакытта да әйбәт була. Шуның өчен алга таба да матур итеп эшләргә сиңа насыйп булсын. Аның өстенә тамашачы алдында син моны вәгъдә итәсең. Мондый концертларны без хәзер елына бер 5 мәртәбә кабатлый торган булабыз. Бүген кем килгән, барыгыз да шушы 5 концертка киләсез. Киләчәкме? Һәм инде мин менә вәгъдә итәм, Георгийның шушы матур тавышы саклансын өчен, мин аңа хәзер менә бер эликсир бирәм. Тот әле. Хәзер башта сөйләп китәм. Бу эликсирны менә монда бик матур филармония дип язылган чәйнек бар. Шушы чәйнеккә салып, бер-ике генә йотым йотасың йоклар алдыннан. Хәзер мин, чөнки бу эликсир яшьлек эликсиры, тавышны саклый торган эликсир, аның капкачын ачасың, ул җырлый башлый. Тота менә микрофонны. Хәзер мин эликсирны алам.